Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, Мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Тыныч йокы Мозго. Тяга өскәрәк. Тяга сулгарак. Аскарак, тяга. Тяга сулгарак. Тағын ұзақ мәлі. Аскарак, тяга. Сулгарак, тяга. Тяга өскәрәк. Хей! Диз, қойда шарлар? Ах, итүләр, қойда минем бәйрәм кәйфем? Сиңа кайсы мөһимрәксең, акырумы әллә бәйрәм кәйфеме? Кәнәфием, хәлемне син генә аңлыйсың. Җитәкче булуның ничек авыр икәнен белсәгез икән. Туган көнең белән Мозго! Оештырып бетергәч котларсыз мине, яме? Хуяткыш, мине син генә аңлыйсың. Рема, минем юбилей сынын эритеп ябыштырып бетердеңме? Мыгырдавык син, Мозго. Нәрсә? Син моны миңамы? Газга бас! Мозго, сорамакчы идем. Тәм-томнар кайчан була? Хәзер булай икән монда хәлләр кымашауламыйм. Миңа ұзақмы? Беләсеңме, баш инженер Тимми? Мин туган көнгә иртәдән бирле әзерләнәм. Сюрприз ясамакчы булам. Үземне шаккатырырлык. Хәлдән тайып беттем инде. Тяга төшермә. Хәлдән тайдым. 2 төн буе йокламадым. Ә синең башыңда тәм-томнар гына. Мондый шар ярыймы соң? Мозго, син ни хәл? Мин тәм-том әзерләргә ачтым. Мозгоның мыгырдамыйда тора алганын белмәгән идем. Тимми, бәлки Мозго белән урамга чыгарсыз. Без күрсәтмә буенча аңа көтелмәгән сюрприз әзерләрбез. Аны иртән үзе өләшеп чыкты. Мин кайда ул? Нәрсә булды? Мозго, сиңа ничә яшь? Инженериксларның яшен елларда исәпләмиләр, ә инженерларда. Син минем 10 меңенче баш инженерым. 10 меңенче дисеңме? Менә сиңа мә, барысын да хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим. Мин бит Мозго. Кешеләр ул барын тиз оныталар. Беренче булып тәгәрмәч ясаучыны мәсәлән, яки беренче өй төзүчене, беренче тапкыр икмәк үстерүчене, беренче тапкыр тәрәзәне ватучыны без көч хәл белән куйган. Мин элек мондый мыгырдавык түгел идем. Мин бераз сиңа охшаган идем, Тимми. Син нигә хәзер шулай үзгәрдең соң? Нәрсә? Чөнки кемдер үз өстенә җаваплылык алырга һәм барын да оештырырга тиеш. Барда шикки шейк булды. Кайда инде минем көтелмәгән сюрпризым? Рема! Ой, менә бит. Ой, Сюрприз! Көтелмәгән. миңа әлі ұзақмы? Миңа ял кирәк. Ял димәк. Мин элек мондый мыгырдавык түгел идем. Мин бераз сиңа охшаган идем, Тимми. Миңа ял кирәк. Мозго, туган көнеңә менә дигән көтелмәгән сюрприз булачак. Туган көн белән котлап бию әзерләдем дип кенә әйтә күрмә. Тим музыка.
Нишләвең бу? Кая киттең? Hey! Урынына куй! Үз тамгабызны куярга вакыт. Шеп апгрейд! Ха, менә бу сюрприз. Массаж кәнәфие. Тик сезнең бүләктә ял итә алырмын микән? Туган көнегез! Акрын, акрын. Тыныч йокы, Мозга! Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.